бу безнең бердән-бер мөмкинлегебез. Без аны алырга тиеш. Безгә Конг кирәк. Безне көтә торган киләчәкне туктатыр өчен. Бу бала ул аның белән генә аралаша. Алар арасында ниндидер элемтә бар. Аның бер кеме дә юк. Шуңа күрә мин аны якларга сүз бирдем. Аңлап бетерә алмыйм, тик Конг та шулай иткән ахрысы. Бу Годзилла. Куркыныч вакытлар җитте. Годзилла шәһәр эчендә халыкка куркыныч яны ни эшләргә? Ул былай гына халыкка һөҗүм итмәс иде. Мин дә шулай уйлыйм. Мифлар реаль. Элек сугыш булган. Алар гына исән калган. Кайсысы баш ияр? Конг түгел.